Шәриф Камалның көндәлегендә шундый бер язу бар. 4 июнь Тукай укылды, Корбангалиев үлде. Сүз 41 елның 4 июне турында бара. Шәриф Камалның игътибарын иткән игътибарын җәлеп иткән ике вакыйганың берсе ул Мөхиддин Корбангалиевның үлеме. Бу вакыйга чыннан да күпләрне тетрәндергән. Мөхиддин Корбангалиев ул заманда, ул 41 ел башында, уртасында Татарстан Республикасында иң абруйлы, иң хөрмәткә лаек булган галимнәрнең берсе, хезмәт батыры исеменә лаек булган шәхес. Бу вакытта ул чыннан да йолдыз. Шәхси тормышында авырлыклар бара, кызының язмышы өчен борчыла, үзенең оныкларын тәрбияли. Әмма читтән караганда ул бик күпләргә инде ирешкән һәм тормышта дөньяда үзенең эзен калдырырга өлгергән шәхес. Һәм ул 41 елның чынлап та июнендә Бөек Ватан сугышы башланырга 3 атна калганда кинәт вафат була. Күпләрнең игътибарын җәлеп иткән һәм һаман да әле исеме онытылмый торган бу шәхес нәрсәсе белән үзенчәлекле һәм ни өчен тарихка кереп калган соң? Мөхиддин Корбангалиев туган җирләр хәзерге Әгерҗе районына карый. Ул анда Биектау яки Биктова исемле авылда туа. Әлеге авыл озак еллар дәвамында үзенең крестьяннары, үзенең җир-су белән бергә атаклы алпавытлар, дворяннар, Тәвкилевләр миллиге булып торган. Шушы Тәвкилевләр авылында бу крестьяннар Тәвкилевларның крепостнойлары булып торган. Димәк, Мөхиддиннең бабалары да шушы крепостной крестьянлыкта яшәгән кешеләр, һәм аларның язмышы, шул исәптән Мөхиддиннең дә язмышы әлеге менә крепостнойлык күренеше белән бик тыгыз бәйләнгән. Гомумән, әлеге Биектау авылы борынгы тарихлы авыл. Анда Мөхиддин Корбангалиев туган елларда мәчет, мәдрәсә дә эшли, инде 1885 елда анда рус-татар мәктәбе ачыла. Ягъни ул мәктәптә дини гыйлем түгел, беренче чиратта дөньяви белем бирелә, һәм анда рус телендә фән буларак укытыла, балалар рус телен өйрәнә ала. Мөхиддин Корбангалиев нинди мөхиттә туган соң? Ул үзенең хатирәләрендә минем әти-әни алпавытлардан күргәнне һичбер эт күрмәгән иде дип яза. Әлбәттә, совет чорында язылган истәлекләрдә ул алпавытлардан зыян күргән әти-әнисе турында бик ачынып та язарга мәҗбүр була. Миңа калса, аның шушы алпавытлардан авырлык күреп яшәгән әти-әнисе турында хатирәләрендә дөреслеккә урын бар. Һичшиксез, крепостнойлык шартлары ул кешегә бер дә рәхәт урын, рәхәт вакыт түгел. Һәм инде менә Хафизетдин Корбангалиев, Мөхиддиннең әтисе, үзе дә шактый гыйлемле, шактый гыйлемгә хирыслы кеше була. Әмма алга таба аның инде мәктәптә укып белем алганнан соң алга таба ничектер башка җирдә укырга, башка якларга китәргә мөмкинлеге булмый. Шушы Хафизетдин һәм Фәрхи Җиһан Корбангалиевлар гаиләсендә 1873 елның ноябрендә Мөхиддин дигән бала туа, аның туган көне 26 ноябрь. Бу елларда Мөхиддин туган вакытта крепостнойлык инде бетерелгән була, ләкин менә аның әти-әнисе үзләренә тиешле җирне йолып алыр өчен һаман да эшләргә мәҗбүр булалар. Әйтелгәнчә, Мөхиддингә 12 яшь булган чакта авылда рус-татар мәктәбе барлыкка килә, һәм әлеге мәктәптә Гайнетдин Әхмәров исемле мөгаллим белем бирә башлый. Бу Гайнетдин Әхмәров киләчәктә бик тиз арада татар тарих фәненә нигез салучыларның берсе буларак танылачак. Ул атаклы тарихчы, дөньяви күзлектән тарих фән өйрәнгән кешеләрнең берсе. Һәм ул шушы мәктәптә белем биргән дәвердә Мөхиддингә бик зур йогынты ясый. Ягъни ул Мөхиддинне Казанга укырга китәргә өнди. Ахыр чиктә Мөхиддин чынлап та Казанда учительский школага, укытучылар мәктәбенә укырга керә. Әлбәттә, ул әле параллель рәвештә мәдрәсәдә укый, Күлбуй мәдрәсәсендә белем ала. Әмма шушы укытучылар мәктәбендә белем алуы аңа инде киләчәккә юлны ача, аңа бик зур тәэсир итә.
Чынлап та Казанга күчкәч, Корбангалиев, әле япь-яшь егет, танылган теоролог Василий Ратлов белән дә очраша, Каюм Насыйри янына кунакка йөри һәм Каюм Насыйридан ниндидер шундый рухи дәресләр дә ала. Гомумән, Корбангалиевны киләчәктә Насыйриның дәвамчысы дип тә йөртәчәкләр. Аларның йөзгә биткә дә охшашлыгы бар. Һәм шунысы да кызык, Насыйриның бер портретын Мөхиддин Корбангалиевка охшатып ясаганнар. Ягъни аның чынлыкта нинди йөз кыяфәттә булуы тәгаен билгеле түгел. Без белгән Каюм Насыйри образы ул Каюм Насыйриның бер туганына охшатып ясалган портрет нигезендә туган образ. Инде 20-нче елларда, 1920 елларда Насыйриның бер портретын шушы Мөхиддин Корбангалиевка охшатып ясаганнар. Чынлап та Мөхиддингә 20 яшь булганда ул Казанда Насыйри белән очрашып торган һәм Насыйриның әйткән киңәшенә колак салып, үзенең туган авылындагы карт-коралардан халык авыт иҗаты үрнәкләрен язып ала башлаган. Алга таба да ул Насыйри стилендә иҗат һәм фән белән шөгыльләнәчәк, чөнки Мөхиддин Корбангалиев шулай ук педагог һәм дәреслекләр төзүче, методист буларак танылган кеше. Кыскасы, Насыйри дәвамчысы исеменә менә дигән лаеклы варис. 1895 елда 22 яшь булган чакта Мөхиддин үзенең укытучылык хезмәтен башлап җибәрә. Аны иң әүвәл Мамадыш өязенең Шәбия Чүрчи авылына җибәрәләр. Монда ул укыту эшендә шактый уңышларга ирешә, шуңа күрә аны инде алга таба башка якларга чакыра башлыйлар. Тиздән ул Малмыж шәһәренә китә, Малмыж шәһәрендә рус татар мәктәбендә укыта. Һәм инде күпмедер вакыттан соң шушы Корбангалиев исеме Казанда да яңгырый башлый, аны Казанга чакырып алалар. 1903 елда 30 яшендә ул Юнусовларның Казандагы мөселман балалар приютында укытучы һәм мөдир вазифасында хезмәт итә башлый. Казан шәһәрендә революциягә кадәр ул берничә вазифаларны билгеләп алырга җитешә. Әйткәнчә, менә шушы приютта эшли, соңрак ул әле Шәрек клубында идарә әгъзасы һәм старшина булып тора, клубның шушы оештыру эшләрендә катнаша. 1911 елдан ярлы мөселманнарга ярдәм җәмгыяте сәркатибы була. Казан шәһәр думасында гласныйлык итә, Казан өязенең земство управасында эшли. Ягъни Мөхиддин Корбангалиев ул Насыйри сыман менә үз дөньясыннарак кирип киткән кеше генә түгел, ул җәмгыятьнең шушындай ул вакыттагы менә халыкка ачык булган структураларында үзен күрсәтә, яшьләрнең Шәрек клубында да катнаша, һәм инде шәһәр күләмендә ул билгеле педагогларның, билгеле шәхесләрнең берсенә әверелә. Мөхиддин Корбангалиев бу елларда рус телендә укыту белән шөгыльләнә һәм татар балаларына рус телен укыту методикасын булдыруда катнаша. Шунысы да кызык, менә революциягә кадәр елларда ул үзенең балаларын рус теленә бик яхшы иттереп өйрәтергә омтыла, хәтта ки аның гаиләсендә шундый практика булган. Аның кайбер балалары күпмедер вакыт рус гаиләләрендә яшәп алганнар. Һәм Чиркәү мәктәпләренә укырга йөргәннәр. Ягъни ул телне өйрәнер өчен мөхиткә чумуның кирәк икәнлеген аңлап, менә үз балалары шул мөхиткә чумдырып алырга тырышкан. Кыскасы, революциягә кадәрге елларда ул инде педагогика өлкәсендә зур уңышларга ирешә һәм әйткәнчә хөрмәтле укытучыларның берсе дип таныла. Чынлап та аны инде гомере буена хөрмәтле педагог, хөрмәтле остаз дип йөртәчәкләр. Аның инде революцияннан соң да әлеге эше дәвам итә. Ул Казан губернасы, соңрак Татарстан Республикасының төрле оешмаларында эшләп ала. Нәкъ менә халык мәгарифен оештыру юнәлешендә булган структураларда катнаша. Нарком проста ул бер бүлекне җитәкләй. Көнчыгыш педагогика институтында укыта, Татар педтехникумында укытучы булып эшли. Һәм инде Татарстанда гыйлем белән бәйле, гыйльми эшчәнлек белән бәйле академик үзәк барга килгәч, аның рәис урынбасары буларак та эшләп ала. 1928 елда исә Казан дәүләт университетының Совет хокукы факультетында, ягъни юрфакта, Мөхиддинов өчен махсус профессорлык ставкасы булдырыла. 1930 елда ул татар теле кафедрасының мөдире итеп билгеләнә. Асылда Мөхиддинов өчен булдырылган ставкадан Казан университетында
татар теле, татар филологиясы кафедрасының бүлегенең тарихы башлана. Ул әле рәсми аерым бер бүлек буларак әле оешмый. Бу рәсми шундай бүлек оешуы 40-нчы елларда гына булачак. Мөхәммәдинов ул вакытта инде исән булмый. Ләкин иң әүвәл университетта татар телен барлык факультетларга укыта торган кафедраны Мөхәммәдинов оештырып җибәрә. Мөхәммәдинов аның беренче мөдире була. Мөхәммәдин абзый, аны сүз уңайыннан шул елларда Мөхәммәдин абзый дип йөрткәннәр. Мөхәммәдин абзыйның Казан университетында эшләгән дәвре Татарстан Республикасында татар телен дәүләт теле буларак гамәлгә ашыру, татар телен дәүләт теле буларак алга таба үстереп җибәрү юнәлешендә ниндидер гамәлләр башкарылган вакыт. Чынлап та университетта халык белән эшли торган белгечләрне әзерләүче юнәлешләрдә татар телен укытырга кирәк дигән карар чыгарыла. Корбангалиев фикеренчә, университетта укучы татар һәм татар булмаган студентларга татар телен өйрәтүне мәҗбүр итеп куярга кирәк. Чөнки татар телен белү Татарстан Республикасында гына түгел, татар төрек халыклары булган башка республикаларда да эшләргә мөмкинлек бирәчәк. Димәк, шушы принципларны гамәлгә ашырга кирәк, моның өчен әле татар булмаган студентларын татар теленә өйрәтә торган китаплар, методика, программалар да кирәк. Буларның барысында Мөхәммәдин Корбангалиев һәм аның хезмәттәшләре башкарып чыгалар. 30-нчы елларда бик күп китаплар, сүзлекләр бастырыла, аларның барысында да Корбангалиевның исеме, Корбангалиевның кулы сизелә. Үзе китап авторы булмаса да, аның редакторы сыйфатында катнаша. Кыскасы, татар теленең яңа шундый инфраструктурасын, аны укыту методикасын һәм аның шундый яшәешен билгеләүдә, булдыруда Корбангалиев иң актив катнашучыларның берсе. Чынлап та Корбангалиевны татар телен, татар укучыларын дәреслекле иткән кешеләрнең, галимнәрнең берсе дип әйтә алабыз. Аның татар әлифбасы исемле дәреслеге беренче тапкыр 1912 елда басылып чыга. Һәм менә бу дәвердә ике дәреслек аеруча шундый киң таралыш таба. Максудиның, Әхмәт Хади Максудиның дәреслекләре һәм Корбангалиевның дәреслекләре. Инкыйлабка кадәр үткәрелгән менә бу тел укыту, тел өйрәнү киңәшмәләренең берсендә мәдрәсәләрдә кулланылыр өчен тәкъдим ителгән ике дәреслекнең берсе нәкъ шушы Корбангалиевның татар әлифбасы дәреслеге була. Ул хәтта әлеге дәреслек хәтта башка илләрдә дә басылып чыга. Чөнки революциядән соң татар җәмгыятенең тормышы өлешчә диаспораларда бара. Һәм мәсәлән 36-нчы елда татар әлифбасының Корбангалиев үзе белмәгән бер басмасы, переизданиясе Кореяда басылып чыга. Хәтта менә чит илләрдә яшәгән татарлар да һаман да Корбангалиев дәреслеген үзләренең балаларын татар телен укытыр өчен, әлифбы белән таныштырыр өчен кулланганнар, китапны кабат һәм кабат бастырып чыгарганнар. Татар әлифбасы китабында Корбангалиев укучыларга яхшы киңәш дигән бер кичкенә генә текст тәкъдим итә. Сөекле дустым, хәзер син укырга һәм язарга өйрәнеп җиткәч, шуның өчен хәзергә шөкрана итеп дуга кыл. Һәм моннан соң зур гыйлемлекләр аларга бик тырыш. Гыйлемлек сиңа бик зур бәхет һәм күп файда китерәчәк. Укуның тамыры ачы булса да, җимеше бик тәмле була. Алга таба Корбангалиев татарлар өчен татар әлифбасы һәм теле, руслар өчен татар теле, хисап, география, математика, татарлар өчен рус теле һәм әдәбияты дәреслекләрен дә яза. 1910-1940 елларда татар мәктәпләрендә укыган балаларның барысы диярлек Мөхәммәдин абый Корбангалиевның укучылары, аның дәреслекләре буенча белем алган балалар булып чыга. Инде Корбангалиевның үзенең менә бу фән өлкәсендә укучылары язган дәреслекләрне исәпкә алсаң, Корбангалиев укучылары даирәсе бик киң булып чыга. Хәтта без белем алган татар теле дәреслекләрендә дә азмы күпме дәрәҗәдә Корбангалиевның йогынтысы һаман да сакланып килә. Корбангалиевка без әле үзебез менә хәзерге вакытта кулланган хәрефләр өчен дә рәхмәтле булырга тиешбез. 1920 еллар азагында татар теле латин хәрефләренә күчерелә, инде 1939 елда, 38 елда кирилл язуына күчү процессы башлана. 1938 елда ук татар әлифбасын рус хәрефләренә күчерү проектлары татар матбугатында басыла башлый.
Иң әүвәл мондый проектларның берсен Мөхәммәтхан Фәзлуллин исемле галим тәкъдим итә һәм аның алфавитында ул төзегән проектта алфавитта бары тик рус хәрефләренә булырга тиеш була. Без хәзер белгән ә, ж, ң, ө, х, у кебек хәрефләр урынына, аларны белдерүче хәрефләр урынына нечкәлек белән а, нечкәлек белән о, нечкәлек белән н, нечкәлек белән у хәрефләр, шундый билгеләр язылырга тиеш була. Әгәр дә Фазлуллин проекты барып чыккан булса, безнең алфавитыбыз шактый ямьсез булыр иде миңа калса, уңайсызрак булыр иде. Әмма ул вакытта әле дискуссиялар бара һәм Мөхәммәтхан Фазлуллин проекты нәкъ менә Мөхәммәддин Корбангалиев проекты ярдәмендә камилләштерелә һәм без белгән татар алфавиты барга килә. Корбангалиев без белгән әләрне, ңларны, җиләрне алфавитка кертә. Моннан тыш ул әле менә татар сүзләрендә булган у авазын в хәрефе белән түгел, ә у хәрефе белән белдерергә чакыра. Без әгәр дә Корбангалиевны тыңлаган булсак, ул вакытта хәзер авыл сүзен у белән языр идек, дәвер сүзен шулай ук у белән язган булыр идек. Кыскасы, бәлки орфография тагын да безнең өчен аңлаешлырак булган булыр иде. Шулай ук Корбангалиев татар теленә хас булган менә бу ике төрле q авазын, ике төрле г авазларын телдә генә түгел, язуда белдерергә кирәк дигән фикерне әйтә. Әмма менә бу ике кирәкле хәреф өчен артык зур көрәш алып бармый. Әгәр дә инде ансы барып чыккан булса, татар орфографиясе бүгенге көндә чак кына үзгәрә булыр иде, бәлки җиңелрәк аңлаешлы булыр иде. Корбангалиев 38-нче, 39-нче, 40-нче елларда татар орфографиясын, яңа орфографияны булдыруда катнаша. Шулай ук менә бу елларда чыккан сүзлекләрдә Корбангалиев исеме дә тора. Кыскасы, без белгән хәзерге алфавитны, хәзерге хәрефләрне безгә нәкъ менә Корбангалиев һәм аның иптәшләре, хезмәттәшләре төзеп бирәләр. Без Корбангалиев хәрефләрен укыйбыз. Без Корбангалиев алфавитын кулланып хәзерге вакытта фикер йөртәбез, үзебезнең татар телен шушындый хәрефле тел дип күрәбез. Укытучы кешегә булган таләпләрнең берсе ул әле үз балаңны да дөрес итеп тәрбияли алу. Мөхәммәддин Корбангалиев ул 4 бала атасы һәм аның балалары барысы да халыкка, фәнгә, гыйлемгә хезмәт иткән кешеләр. Корбангалиевның өлкән улы Салих 1901 елда Биектауда туа. Алар Биектауда яшәгән вакытта туа. Салих Казанда гимназияны тәмамлый. 1918 елда Казан университетының медицина факультетына укырга керә. Ягъни ул үзенең киләчәген медицина таләпләре белән бәйли һәм инде алга таба аның карьерасы шактый уңышлы дәвам итә, чөнки ул үз вакытында Наркомздравның сәламәтлек саклау юнәлешендә халык комиссариатының санитар профилактика бүлеген җитәкли, Казанда хастаханәнең баш табибы булып эшли һәм Казан дәүләт медицина институтын аерым шундый уку йорты буларак оештыруда катнашучыларның берсе, аның беренче ректоры була ул Салих Корбангалиев, Казан мединститутының беренче ректоры икәнен дә менә истә тотыгыз. Һәм инде аның әле күпмедер вакыт Татарстан сәламәтлек саклау халык комиссариатын җитәкләгәне дә билгеле. Соңрак ул Ленинградка күчеп китә һәм инде шунда яшәвен дәвам итә. Ул тулысынча гомерен халыкка, табиблык хезмәтенә багышлый. Мөхәммәддин абый миңа калса улы Салих исеме белән горурлангандыр. Чынлап та ул бик шундый укымышлы, гыйлемле бала үстерә. Аның кече кызы Хәлимә Корбангалиева үз шулай ук фән юнәлешендә хезмәт итә. Казан университетында биология фәннәрен өйрәнә. Урта Идел буе төче сулыкларының гидробиологиясы турында фәнни хезмәтләр яза. Кыскасы, ул гидробиолог, сулыклар биологиясын өйрәнгән кеше. Университетның умырткалар зоологиясы кафедрасын җитәкли. Хәлимә Корбангалиева язган дәреслекләр һәм ярдәмлекләр бар. Шул исәптән татар телендә язган дәреслекләре бушлай бик кызыклы, чөнки ул нәкъ менә вузлар өчен татарча дәреслекләр язган. Күпмедер дәрәҗәдә, ягъни дәресләр язуы кызы Хәлимәнең менә Мөхәммәддин абый эшен дәвам итүе турында сөйли. Мөхәммәддин абый менә бу кызына шулай бер вакыт әйткән булган: "Мин синең апаң белән абыең сыман табиб булуыңны теләгән идем, үзең теләмәдең. Син университетны тәмамлагач, мин пенсияга чыгармын да Биектауга кайтырмын. Син дә шунда килгәләрсең, авыл күлендә бергә балык үрчетербез."
Шундый сүзләре булган. Нәкъ менә Хәлимә апа Корбангалиева әтисе турында шундый китапчыклар язып калдырган. Анда кызыклы хатирәләр һәм Мөхетдин Корбангалиев, аның замандашлары, биографиясын өйрәнүчеләр өчен файдалы мәгълүмат бар. Мөхетдин Корбангалиевның 41 елда вафат булуына сәбәп булган шәхси фаҗигаләрнең аянычлы вакыйгаларының берсе аның олы кызы Мөкәррәмә белән бәйле. Чөнки Мөкәррәмә Корбангалиева репрессиялар корбаны булып чыга. Ул шулай ук табиблык юнәлешендә белем ала, рентгенолог буларак таныла, үпкә авырулары белгече буларак та ул халыкка бик күп хезмәт итә. Аның ире Шихаб Сайфи синтетик каучук заводында инженерлык итә һәм шушы заводта эшләгән кешеләрнең кайберләре белән берлектә 36 елда кулга алына. Кулга алына, атып үтерелә. Һәм ул вакытта шундый практика була. Кайбер халык дошманнарының иптәшләре, хатыннары да кулга алынып, кайчак алар да тоткынлыкка җибәрелә. Менә шундый язмыш Мөкәррәмәгә дә ни кызганыч туры килә. Ул 38 елның 20 гыйнварында кулга алына. Кулга алынгач, димәк, аның балалары 8 яшьлек энҗе һәм 6 яшьлек ирек, алар шулай ук менә инде кайда булса җибәрелергә тиеш була. Әтиләре атып үтерелгән, әниләре халык дошманы буларак кулга алынган, балаларны исә балалар колониясына җибәрәләр. Мөкәррәмә 8 елга хөкем ителеп Казакъстанга Казлакка җибәрелгәч, аның балаларын, ягъни Мөхетдиннең оныкларын гаиләгә кайтару өчен көрәш башлана. Мөхетдин абзый ничек тә булса үзенең оныкларын үзе тәрбияләргә омтыла һәм инде бик озак еллар дәвамында, бик озак вакыт дәвамында хатлар язышып, ниһаять башта үзенең оныкларын кайтара, Казанга кайтара. Аннан соң инде көрәшнең икенче өлеше башлана. Ул Мөкәррәмәне иреккә чыгаруны таләп итеп, үзенең исемен, үзенең хезмәт батыры икәнлеген искәртеп, Мәскәүгә хатлар яза һәм үз дигәне ирешә. Мөкәррәмә иреккә чыгарыла. Әмма менә шушы иреккә чыгарылган кызы белән ул күрешергә өлгерми. Кызы кайтырга күпмедер вакыт калганда, ул инде Казанда вафат була. Бу хакта Мөхетдин абыйның кызы Хәлимә апа шундый мәгълүмат язып калдырган. Әти 1941 елның 3 июнендә миңа өйгә шалтырата һәм шатлыклы тавыш белән хәбәр итә. Расладылар, яза башлыйбыз. Әниеңә зур өстәлне күчереп куярга әйттем инде. Минем язу өстәле материалын тезеп салыр өчен җитмәс. Төне буе эшләячәкбез. Бу инде дәреслек язу вакыйгасы белән бәйле. Дәреслекнең бер вариантын раслаганнар, димәк, һәр яза башлыйлар. Фазлуллин белән бергә әле монда эшләр булган. Өстәл әзерләнде. Әти берәр сәгать ятып торырга булды, әмма шуннан соң уянмады инде. Табиблар йөрәк параличы диделәр. Менә шулай ул 68 яшендә бер яктан гаиләсе өчен көрәшеп, икенче яктан әле һаман эшләп, һаман да татар телендә дәреслекләр язу, татар телендә методик җыентыклар әзерләү, ярдәмлекләр әзерләү эше белән мәшгуль булып, шушы көрәшләр арасында, шушы хезмәт арасында ул вафат була. Ләкин үзеннән соң 130-га якын фәнни хезмәте кала, дәреслекләре, әмма дәресләрдән һәм фәнни хезмәтләрдән тагын да мөһимрәк мәсьәлә аның бик күп санда укучылары кала. Күпме дәрәҗәдә инде әйткәнемчә, без дә аның укучылары һәм безгә аның тагын бер әманәте, аның әле хәрефләре калган. Ул тудырган, ул туплаган алфавит безгә һаман да хезмәт итә. Мөхетдин Корбангалиев исеме хәзерге вакытта ул кадәр еш яңгырамый. Ләкин без әйткәнчә, аның мирасыннан актив рәвештә файдаланабыз. Мөхетдин Корбангалиев 20 гасырга кадәр ук, менә 19 гасыр ахырында туып формалашып җитә, 20 гасыр башында аның беренче 40 ел дәвамында милләткә, татар педагогикасына, татар фәненә хезмәт итә. Аның шәхесләр арасында ешрак искә алынуы безнең өчен мөһим булыр иде. Корбангалиев чынлап та Татарстанны тудырган кешеләрнең берсе,
Татарстанда шушы татар телен укытуны җайга салган кешеләрнең берсе, акыр чиктә татар факультеты оешуга ниндидер бер нигезне салган кешеләрнең берсе. Аның мисалында без шәхеснең революциягә кадәр дә революциядән соң да танылган була алуы белән очрашабыз. Әйе, аны инде революциягә кадәр үк хөрмәт иткәннәр, ә инде инкыйлабтан соң Мөхетдин Корбангалиев хезмәт батыры дигән исемгә лаек дип таныла. Аның педагогик эшчәнлегенең юбилейлары үткәрелә, аңа багышлап китаплар да бастырыла. Мөхетдин Корбангалиев әле ниндидер сайланма органнарга да сайланыла. Кыскасы, бер яктан караганда бик шундый идеаль биография. Хөрмәтле кеше, чынлап та милләт каршында хезмәт иткән, дәүләт аның абруен таныган һәм димәк, ул инде бик идеаль карьера төзегән. Икенче яктан карасаң, аның тормышында шәхси фаҗигаләре дә бар. Репрессиялар аның гаиләсен дә урап узмый. Ләкин менә шушы вакыйгаларны да ул ниндидер бер чыдамлык белән йырып чыга, үз дигәненә ирешә. Кыскасы, менә шул чор картинасын күз алларга ярдәм итә торган уникаль шәхесләрнең берсе ул Мөхетдин абзый. Аның методик эшкәртмәләре бүген дә актуаль. Шуңа күрә бу исемне дә белеп торыйк һәм мөмкинлек булганда аны хезмәтләре белән танышырга тырышыйк.